бабам Хабибуллин Сибгатулла Хабибулла улы. Ул 1906 елның 22 ноябрендә Кили авылында дөньяга килгән. Бабам кичкенә вакыттан ук эш сөючән, эшчән булган. Ул колхозда балта остасы булып эшләгән. Аннары 1936 елдан башлап бабам тегермәнче булып эшләгән. 1941 елда бабам сугышка киткән. Шул ук елның декабрендә бабам бик каты яраланган. Аннары ул Казанда больницада 9 ай ятып чыккан. Июнә кайткач, аны сугышта батырлыгы өчен бик күп медальләр белән, орден белән бүләкләгәннәр. Минем бабамны бик күрәсем килә, мин бабамны күрсәм, аңа үземнең уңышларым турында, үземнең җырлаганым турында сөйләр идем. Бабам минем белән бик горурланыр иде.